барган була, булыша. Соңыннан ул 1906 елда исә беренче әсәрен, Моназара әсәрен яза. Һәм соңрак Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга керә. Анда мөдир укый һәм төрле сәбәпләр аркасында мәдрәсәне ташлап китәргә мәҗбүр була. Һәм 1910 елда исә Кәрим Тинчуринның актерлык юлы башлана. 1910 елда Кәрим Тинчурин Сәйяр труппасына актер итеп алына. Һәм соңыннан инде ул 18 елда әлеге Сәйяр труппасының җитәкчесе итеп тә билгеләнә. Соңыннан Кәрим Тинчурин Россиянең төрле төбәкләрендә була, шәһәрләрендә эшләп кайта, Самара, Оренбург, Мәскәүдә була. Һәм 1922 елда ул Казанга кайта һәм Академия театрының режиссеры һәм сәнгать җитәкчесе итеп билгеләнә. 1920 Сәйяр труппасында булганда ул булачак хатыны Заһидә ханым белән дә таныша һәм алар 1924 елда өйләнешәләр. Кәрим Тинчурин бик күп әсәрләр яза, сез беләсез инде, Зәңгәр шәл, Сүнгән йолдызлар, Кондыр буе һәм башкалар. Алар Сүнгән йолдызлар бездә хәзер дә бара, Назлы кияү. Ләкин Кәрим Тинчуринның хатыны Заһидә ханым белән тормышлары бергә тормышлары озак булмый. 1937 елда Кәрим Тинчуринны 50 яшьлек юбилеен үткәргәннән соң кулга алалар. Аны япон шпионы диләр, совет властена каршы эшчәнлектә гаеплиләр. Ләкин, әлбәттә, болар дөрес булмый. Аны бер ел буе физик һәм рухи яктан газаплыйлар. Ләкин Кәрим Тинчурин сынмый, беркемне дә сатмый. Һәм 1938 елда исә аны атып үтерәләр. Аның исеме 1955 елда гына аклана. 55 елдан аның әсәрләре сәхнәләргә, театр сәхнәләренә күтәрелә. 2014 елга кадәр без Кәрим Тинчуринның кайда күмелгәнен белми идек. Менә 2014 елда директорыбыз исеменә хат килеп төшә. Кәрим Тинчуринның Архангел зиратында күмелгәнен беләбез. Аның күмелгән урыны гына бар, ләкин кабере юк. Шушы залда сез Кәрим Тинчуринның шәхси әйберләрен күрә аласыз. Югары килсәгез, менә аның гаиләсенең савыт-сабалары, антиквар савыт-саба, Кәрим Тинчурин үзе бик сатып алырга яраткан. Әнә эш әсбаплары, аның лампасы, әлеге лампа астында ул үзенең мәшһүр әсәрләрен язган. Шулай бездә Сүнгән йолдызларның беренче басмасы саклана менә. Һәм Кәрим Тинчуринның Казан сөлгесе әсәре кулъязмасы. Шулай ук монда күрсәгез, менә аның хатынына бүләк иткән биноклен күрә аласыз. Портфель. Портфеле. Монда инде Кәрим Тинчуринның тормыш юлын һәм иҗатын сәгатьләр буе сөйләргә мөмкин. Әмма ләкин вакыт бара бит инде, шулай бит? Алга таба дәвам итәбез, шулай. Тинчур булган хатын Заһидә Тинчурина хатыны буламы? Әйе. Заһидә Тинчурина. Әйе, Заһидә Тинчурина. Әйе. Заһидә Ахмерова ул бик данлыклы гаиләдән була. Данлыклы Шаһбәзгәрәй кызы. Төпчек кыз, бик укымышлы, гимназияләр бетергән, бик матур бии, җырлый, менә шундый матур дәрәҗәле кыз бар икән икән. Ләкин бәхетләре булмый инде, менә милиция корбаны, матур тормыш бозыла, аларның балалары булмый. Ташкентка барган вакытта, гастрольләр вакытында корсаклы була инде, шунда ачлыктан корсагы төшә һәм мәңгелеккә бала булу бәхетеннән мәхрүм ителә. Кара пулат турында бар. Кара пулат турында сәхнәдә сөйлибез. Кара менә. Это булгырда нәрсә? Әйе, без сәхнәдә сезгә бераз мәгълүмат бирәбез. Әйдәгез.